Чираттагы кутлау хатыбыз Пенза өлкәсе Мансуровка авылына оша. Бүген үзенең гүзәл туган көнен милләттәшебез Салюкова Рәйсә Сәетовна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Марат, яраткан кызы Лилия, кияве Руслан, оныклары Амир һәм Алиночка котлыйлар. Тормыш киңлекләрен иңләгәндә бар канатым булып, борчы мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче кадерле хатыным минем. Гомер юлларында очраштык та, бер-беребезгә тугры яр булырга вәгъдәләр бирешеп калыштык. Тормышыбызны ямьләндереп, ике кызыбыз туды. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, ирне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Кадерлем син минем. Бердәнберем, шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син бит минем язмыш биргәнем. Яшьлек үтте, инде җәйгә керәм, якыная димә күзләрем. Ышкын сипкән учак төсле һәр чак, безгә җылы чәчәк күзләрең. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган, яраткан әниебез һәм сөекле әбекәебез. Син җирдә безнең иң газиз, иң якын кешебез. Син безне тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән. Беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Иң йомшак куллар, син сөйгән куллар. Иң тәмле сулар, син биргән сулар. Иң моңлы күзләр, син баккан күзләр. Иң тугры сүзләр, син әйткән сүзләр. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Хөрмәтле Рәйсә Сәетовна, якыннарыгызның теләкләренә без дә ихластан кушылабыз һәм матур җырны бары сезнең хөрмәткә яңгыратабыз.